Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 31 гыйнвар, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, файдалы һәм уңышлы көн теләп калабыз. Беренче тапкыр Шәрык әкияте герое Аладдинның исеме «Меңдә бер кичә» әкиятләр циклының 9-10 томнарында яңгырый. Бу 1709 елда була. Китапның авторы француз язучысы Антуан Галлан көндәлекләрендә китап тәрҗемәсе өстендә эшләгәннәр турында язмалар калдырган. Шул вакыттан бирле тапкыр егет һәм аның тылсымлы лампасы турындагы әкият театр сәхнәләрендә, кино экраннарына күчеп, Аладдинны иң яраткан геройлар арасына кертте. Әкият курчак театрда әлеге персонажга мөрәҗәгать итәргә булган. Киләсе премьера турында без студиябызның кунаклары, Татарстанның ат казанган артистлары Дилүс Хуҗахмәтов һәм Алсу Хайсарова белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез, Алсу, Дилүс? Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Аладдин спектакленә, әкиятенә килсәк, менә бүгенге көнгә никадәр актуаль ул дип уйлыйсыз? Минемчә, ул әлбәттә хәзерге балалар өчен кирәкле әкият. Чөнки без инде Дисней әкиятенә караганда, бу инде безнең чын оригинал укылыш. Бу инде чын әкият. Ул элекеге теге Кытай әкиятеннән дә алынган шулай. Һәм балалар өчен әлбәттә бу барыбер чын чиста мәхәббәт турында, дуслык, тугрылык турында. Шуңа хәзерге көндәге балалар өчен, шушы бүгенге көндәге балалар өчен минемчә шундый чиста, матур әкиятләр җитеп бетми. Әйтәбез, һәрбер әсәр шул исәптән әкият та безне нәрсәгәдер өйрәтергә тиеш. Димәк инде менә бу кешеләргә карата, бер-беребезгә карата чиста, күңелле булуыбыз белән, шуна мәхәббәт. Бу дөньяда күңеле чиста булган кеше генә шулай матур ярата ала ди минем персонаж. Менә шулай әйтә ул аңа. Чөнки чыннан да ул шундый тетрәндергеч моментлар анда күп, бик матур җырлар. Балаларга әлбәттә менә шул матурлыгы һәм чисталыгы белән шарга тиеш бу спектакль. Ул кирәк. Сезнең персонажыгыз Аладдин? Юк. Юк? Кемсез? Мин җен. Мин бу спектакльдә бердән-бер тере план, минем 5 курчагым да бар. Шулай ук мин тере планда да чыгам. Кемнәр эшлиләр һәм үзегезнең персонажыгыз турында да алсу әйтеп китсәгез иде? Без 9 кеше. Без 9 артист. 9 артист эшлибез. 9 артист. Куючы режиссер безнең инде монда Илгиз Зәйнев. Шунда сүз дә юк. Илгиз Зәйнев һәм безнең инде композиторыбыз Илмир Низамов. Инде менә рәссам, ул безнең инде Россиянең алдынгы рәссамы, безнең инде Казан Татарстан тамашачысы, аның белән таныш, чөнки ул безгә үзенең спектаклен алып килгән иде, цирк на нитях дигән. Марионеткалар белән, ул марионеточник, һәм шулай ук безнең инде Россиянең Образцов исемендәге Академия театрының баш рәссаме. 3 тапкыр алтын битлек лауреаты. Безнең инде шулай хореограф та бар. Менә Сәлимә Салаватовна безнең Галиаскар Камал исемендәге Академия театрыннан махсус чакырылып китерелде. Аңа бик зур рәхмәт. Безгә бик ышаным эшләргә. Алсу, үзегезнең персонажыгыз турында да әйтеп китегез. Минем персонаж Әни, Аладдинның әнисе. Бик кызык персонаж. Менә нәрсә өчен кайсы якларын үз итәсез? Малайын бик ярата, аның өчен күңеле белән, менә җаны белән яшәргә өйрәтә инде ул аны. Менә шулай итәргә кирәк, ырышып та ала инде. Һәрчен Әни кебек. Әни кебек инде. Ырышып та ала, яратып та ала. Курчакларны сез алып килмәгәнсез махсус, бу инде тамашачылар өчен сер булып калсын дип, бер сезнең генә менә 5 курчак бар дисез. Менә бездә 1-2 кадр гына бар, шуны тамашачыларга күрсәтеп китик әле. Бу инде визир ролен уйнаучы һәм аның герое. Артист кем башкара? Аның артисты безнең яшь артистыбыз Эдгар Гайнуллин. Ул безнең визир ролен уйный. Шулай ук безнең Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Газетдинова. Әни ролен да, Сергей Кузнецов, Татарстанның атказанган артисты, ул Бадар Аль-Будурның патша ролендә. Һәм Бадар Аль-Будур
зур безнең Юлия ике кыз. Василишина, Ирина Гайнуллина. Ирина Гайнуллина. Татар әкиятләрендә аналогия эзләсәк, мәсәлән, ниме? Кайсы персонажны менә бу Аладдинга тиңләр идегез? Шын мәхәббәт өчен җиңү яуларга тырышуымы? Кайсы ягыннан? Төрле ягыннан. Ну, төрле ягыннан алсаң, ул инде татар халык әкиятендә, бәлки Камыр Батыр да шулай ук. Ул барыбер анда мөгъҗиза аркылы бит инде ул барыбер ниндидер тылсым аркылы үзенең яраткан мәхәббәтен коткара, яраткан мәхәббәт өчен көрәшә. Бәлки шулайдыр. Ну, Лачын, Зөһрә. Таңга чулпан айга Зөһрәдә, Лачын шулай ук инде. Ну, тик анда барыбер теге мәхәббәт темасы бар, но анда барыбер тылсым юк. Спектакльнең премьерасы берничә көн узачак һәм көненә әле берничә тапкыр күрсәтеләчәк. Шуңа да карамастан билетларны алып бетерәләр. Чөнки бу бит Премьера. тамашачы сорап алган спектакль. Аны бөтен кеше көтә. Минем менә балалар, алар инде мин икенче теге үткән елны мин әйттем, икенче елга Аладдин куябыз дигәч, отпуска буена сорадылар. Аладдин сентябрьдә буламы? Аладдин октябрьдә буламы? Аладдин ноябрьдә буламы? Димәк, Аладдин менә бу февральдә була, көннәрендә әйтеп китик. Безнең инде 3 февраль көнне, 4 февраль көнне премьерларыбызда безнең тамашачыларны көтеп калабыз. Сәгать 11-дә, 13:00-дә һәм 15:00-дә. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бездә шулай ук зур түземсезлек белән премьераны көтәбез. Театрыгызның бизәге булсын, менә бу афишаны һаман да бизәп торсын. Матур спектакльләр насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Кунакларыбыз белән саубуллашып, сүземне Татарстанның халык язучысы Рабит Батуллага бирәм. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Батулла дәресләрен дәвам итәбез. Менә заманында Урта Азияда, бүгенге Самарканд тирәсендә яшәгән шундый бер ил, аның падишасы булган Зәринә бикә, ханбикә булганда, ханбикә түгелдер инде, ул патша бикә дип атыган бит. Менә бу документларны мин тарихтан җыйдым. Мәсәлән, Зәринә турындагы документ, ул Елена Кузьмина дигән тарихчы бар. Аның китабында Кавата Афрасияп иле турында бара имәме. Менә шул документны файдаланып яздым. Менә хәзер сез шул турында тапшыру карарсыз. Шулай итеп, без Батулла дәресләрен дәвам итәбез. Ул Зәринә патшабикә турында булачак. Рәхим итегез. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Бурын заманнарда, моннан 2500 еллар, 3000 еллар әввәл, Иделдән Уралга, Уралдан Сибиргә, Сибирдән Урта Азиягә, океанга кадәр булган араларны, һәм Иделдән Кырымга, Кавказга, хәтта Дунай елгасына кадәр булган җирләрне биләгәннәр Сак исемле халык кабиләләре. Икенче төрле әйткәндә, аларны скифлар дип тә атыйлар тарихчылар. Шушы скифлар, ягъни безнең бурынгы бабаларыбыз бик күп кыйммәтле әсәрләр калдырганнар безгә. Скифлар дип атала торган бу кабиләләрнең үз куллары белән эшләгән җәүһәрләре, ягъни сәнгать әсәрләре бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән һәм алар бөтен дөнья музейларында саклана. Бөтен дөнья шәхсләрен
сокландыра. Менә шушы сәнгать әсәрен барлыкка китергән. Бүтән дөньяны бүгенге көнгә кадәр үзмәстән сокландыра торган сәнгать әсәрләре яраткан бу скиф халкы, саклар кемнәрнең бабалары соң? Алар эшләгән гүзәл әсәрләр кемнәрнең мирасы? Кемнәр алар белән горурланырга тиеш иң беренче чиратта? Менә шундый кызык сорау. Скифларны бәгъзылары рус халкының борынгы бабалары дип әйттеләр, яки башка кешеләр дә, башка галимнәр дә шул фикерне куәтләгән иде заманда. Ләкин инде хәзер бөтен дөньяга мәгълүм ки, скифлар, саклар моннан 3000 ел әүвәл, 4000 ел әүвәл яшәгән борынгы бабаларыбыз безнең телдә сөйләшкәннәр. Һәм безнең бүгенге көндә утыра торган җирләребездә яшәгәннәр. Һәм алар турыдан туры дип әйтергә кирәк, безнең борынгы бабаларыбыз, без бу мирасның варислары. Менә шушы саклар, скифлар заманында мал үрчеткәннәр далаларда, атлар, дөяләр, сарыклар, куйлар асраганнар һәм бик сугышчан халык булганнар. Хәтта алар үзләренең хатын-кызларында сугыш һөнәренә өйрәткәннәр, кылыч белән сугышырга, атта йөрергә, сөңгә атарга һәм башкалар. Менә шушы Сак кабиләсенең бөек падишасы үзенең гүзәлләр гүзәле булган кызын Мәрмәр исемле падишаһка кияүгә бирә. Гаҗәп акыллы, гүзәл һәм шул ук вакытта ирләрдән дә уздырып атта чаба торган, кылыч уйната торган, җәядән туры ата торган кыз була. Һәм аның исеме дә шул кадәр гүзәл исем ки, бүгенчә яңгырый, безнеңчә яңгырый. Зәринә. Зәринә патша бикәне үзенең ире Мәрмәр үзелеп сөя. Менә бер заманны Мәрмәр иренә күрше патшасы Истриәнгәй сугыш башлый. Яуга чыга. Һәм бу сугышта Мәрмәр үзе белән сөйкле хатыны Зәринәне дә ала. Ул уң кул ягында орыша 2 кылыч белән. Һәм бу сугышта Зәринә патша бикә бик каты яралана. Сугышны дәвам итә алмасын белгәннән соң ул сугыш кырыннан чыгып, иленә кайтып китәргә чаба башлый. Ләкин аның артыннан Истриәнгәй баһадир чаба. Куа. Куып җиткәннән соң ярыннан бәреп төшерә һәм җәяүләнеп Зәринәгә кылыч белән кизәнә. Һәм шул вакытта аның кулы катып кала. Истриәнгәй баһадир Зәринәнең гүзәллеген күреп траташ булып ката. Һәм Мәҗнүндәй гашыйк була. Истриәнгәй баһадир яралы Зәринәне ияренә утыртып, тезгенен кулына тоттырып, иленә кайтарып җибәрә. Бар, яшә, гүзәллегең белән ләззәтләнеп яшә һәм тәхетең белән ләззәтләнеп яшә дип аны узатып кала. Сугыш бетә. Инде Мәрмәр Истриәнгәйдән үч алырга уйлый. Һәм гаскәр җыеп Истриәнгәйгә каршы яу чаба. Зәринә дә инде савыгып җиткән була, кулына кылыч алып атка менеп Истриәнгәйгә каршы яу чаба. Бик каты була арыш. Як-яктан меңнәрчә, 100 меңнәрчә атлар, гаскәрләр каршы килеп орышалар, сугышалар, кан кыйла. Һәм бу яуда Мәрмәр Истриәнгәйне җиңә. Яралы Истриәнгәйне үлем җәзасына тарта. Һәм кылычын суырып чыгарып Истриәнгәйнең башын чавым дигәндә генә аның кылычына тагын бер кылыч каршы төшә. Бу Зәринә кылычы була. Үлтермә, зинһар ди. Үлтермә, ул мине саклап калды. Яремә утыртып ватаныма озатты. Зинһар аны үтермә ди. Ләкин Мәрмәр үчлекле була. Тагын да катырак сугыша башлый һәм әллә ялгышып, әллә кызулык белән Зәринә патша бикә иренә кылыч чаба һәм Мәрмәр падишаһ
шунда ук һәлак була. Сугыш тәмам, сулык төзелә. Инде яралар да төзелеп бетә. Ике арада тынычлык урнаша. Һәм Истриәнгәй җанына урын таба алмыйча боргалана. Һәм чыдый алмагач, мәхәббәтеннән чыдый алмагач, ул Зәринә патшабикә янына китә һәм әйтә ки: Зәринәкәй, мин сиңа үлеп гашыйк булдым. Мин сине өзелеп сөям. Чык миңа кияүгә. Әгәр дә син миңа кияүгә чыксаң, ике ил арасында сулык булыр, мәңгегә сугышлар бетәр ди. Зәринә дә аңа гашыйк икәнлеген әйтә, ләкин мәгърур бикә урыннан торып әйтә ки: Истриәнгәй баһадир, син курку белмәс, олпат батыр. Яуда үлемнән курыкмаган батыр, үзеңнең хисләреңне тыя бел. Мин синең хатының була алмыйм. Халык ни әйтер? Була алмыйм. Истриәнгәй яралы йөрәген тотып, иленә кайтып китә. Һәм хат яза. Тарихта ул хат сакланган. Менә ул хат. Истриәнгәйдән Зәринәгә: Мин сине яуда үтермәдем. Гомереңне саклап калдым. Шулай итеп, мин сиңа үз дәрәҗәң белән ләззәтләнеп яшәргә юл куйдым. Син мине үтермәдең һәм хәзерендә син мине үзең үк үлтерәсең, ди. Хатны юллый да Истриәнгәй баһадир хәнҗәрен сорап ала. Һәм хәнҗәрен үз бәгыренә кадый. Соңгы сугышында да ул Зәринәкәй дигән сүз белән вафат итә. Хат Зәринәгә килеп ирешә. Хатны укып чыкканнан соң Зәринә никадәр зур югалтуга дучар булганын аңлый. Ул чынлап та Истриәнгәй баһадирга гашыйк булган икән. Шуннан соң Зәринә бикә үзен үзе үтергән дип сөйлиләр. Сак халкы, Скиф халкы, алтын ustası, алтын куллы, җәүһәрчеләр аның кабер өстенә бик матур төрбә җиткереп куйганнар, ягъни мавзолей. Һәм төрбә эчендә Зәринә бикәнең алтын һәйкәлен дә торгызганнар. Бу турыда калын романнар, китаплар язарга булыр иде язучылар. Бу турыда зур uzun матур нәфис фильмнар эшләргә булыр иде кино эшчеләре, композиторлар. Бу турыда матур опера яза алырлар иде. Тарихта нинди серләр ята, ә без кайчак күрмибез. Зәринә фаҗигасы, Зәринә мәхәббәте безнең ата-бабаларыбызның, скифларның, сакларның güzel хәзинәсе ята тарихта. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.